Хәерле көн. Без Татарча диктант акциясенә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Муслимова Ленария Радик кызы, Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитетының Татар яшьләре иҗтимагый оешмалары белән эшләү комитеты җитәкчесе, Бөтендөнья Татар яшьләре форумы рәисе һәм Муктасимова Гөлназ Ринат кызы, Казан федераль университеты доценты, филолог. Һәм беренче сорау Ленария сезгә. Быел Татарча диктант нинди формада узачак, нинди әсәрләрне сез сайладыгыз һәм күпме кеше катнашыр дип көтәсез? Хәерле көннәр. Бу инде безнең иң яраткан, иң позитив булган проектларыбызның берсе. Чөнки анда 0 плюстан алып, һәрбер теләгән кеше катнаша ала. 4 ел элек оештырып җибәргән идек 2016 елны. Менә КФУның филология һәм мәгъдәният тагыра багланышлар институты базасында һәм шулай ук җитәкчеләшеп дип әйтик, без 4 ел бергә филология институты белән аны уздырып киләбез. Менә тел мәсьәләсендә киртәләр дә юк түгел, бар. Һәм бу диктантның аудиториясы елдан ел киңәя генә бара. Быел да безнең 20 ил язачак. Яңа илләр дигәндә ул Кытай, Яңа Зеландия, Швеция, Венгрия, Төркиядә 5 нокта барлыкка килде быел. Италиядә узачак. Италиядә диктантның төп укучысы спикер Илюся Хужина, безнең опера җырчыбыз. Шулай тагын идеология ягыннан нәрсәләр әйтәсем килгән иде. Без еш кына башка телләрдә халык грамотасыз язса, ничектер аны түбәнсетеп аңа карыйбыз. Шулай грамотасыз яза дип. Әмма ләкин татар телендә язса, дөрес язмаса, без аңа ниндидер ташлама гел бирәбез. Бу андый күренеш нормага кермәсен иде. Чөнки тел ул сөйләшү генә түгел, дөрес татарча язу да көндәлек тормыштан башлап инде фәнни язмаларга кадәр. Тагын нинди якларын әйтеп китим. Һәр ел сайын безнең 50-гә якын регион катнашып килә. Ул күбәя да азая да түгел. Без шул 50-дән 60-га кадәр регионны 4 ел рәттән җыябыз. Быел Татарстанда да позитив күренеш дип әйтергә кирәк. Узган ел мәктәпләрдән кызыксыну күбрәк булса, быел Диния нәзарәте безгә кушылды. Диния нәзарәтендә 4 нокта булачак быел Казанда. Районнарда кушылды. Һәм Татарстан буенча тагын нәрсәләр әйтим икән, Түбәтәй кафесында быел шулай ук яшьләр берләшмәләре дә диктантка кушылып китте. Текстка килгәндә, без быел Фәүзия апаны сайладык. Фәүзия Байрамованың Болын әсәре. Ул безнең танылган язучы, җәмәгать эшлеклесе. Татарстаннар өчен Фәүзия апаның Болын әсәре, регионнар һәм илләр өчен без инде ел сайын башка бераз җайлырак текст сайлап киләбез. Ансы Газиз Мөхәммәтшин Саумысыз аккышлар булачак. Шул датасын инде күбегез белә инде 19 октябрь сәгать 1-дә Казанның төп площадкасы ул мәдәни халыкара беренче площадка мәдәният арабаланышлар институты базасында записен кабыз. Хәзер бер генә минут. Һәм шулай ук безнең 4 ел рәттән менә 3-нче спикерыбыз булырга тиеш инде, ул сәламәтлеге сәбәпле килеп җитә алмады. Ул безнең КГМУ, Мед университет, медицина университеты, шулай ук 4 ел рәттән безнең белән актив катнашып килә. Шулай ук быел Энерго университеты, Аграрный колледжлар яза.
Һәм безнең рус телле коллегалар өчен төп мәгълүматларны җиткереп китсәң Ленария, рус телендә дә. Да, акция у нас проходит 4-й год подряд. Это одна из наших любимых и позитивных акций, потому что там может участвовать любой желающий от возраста 0+, кто с собой кого приведет, да. В этом году новые страны присоединились вообще первый раз с нами в этой акции. Это Китай, Швеция, Венгрия, Новая Зеландия. Турция свои площадки увеличила до 5 площадок. И также Италия. Там будет главным спикером оперная певица Татарстана, заслуженная артистка Татарстана Илюса Хузина. Каждый год в акции активно принимают участие от 50 до 60 регионов Российской Федерации. То есть в этом году больше, в этом году меньше не можем сказать. Мы до 60 регионов конкретно всегда набираем. Что касается Татарстана, каждый год с нами активно участвуют школы, также городские молодежные сообщества в этом году. В Тюбетее вот одно сообщество собирается. Также Дума РТ в этом году предоставит 4 площадки по диктанту. В плане идеологии хотелось такую мысль донести, что когда человек пишет на каком-то другом иностранном языке с ошибками, мы, сразу у нас доверие как бы, да, то есть мы смотрим немножечко так уже грамматически, то есть как на слабого. А когда человек на татарском пишет с ошибками, то мы всегда делаем ему скидку. То есть мы не хотели бы, чтобы это становилось нормой, потому что чтобы язык рос, не умирал, развивался, важно не только говорить на нем, но еще и писать смс-ки в каждодневной жизни это применять. От ежедневных смс-ок до научных работ. Вот. Рахмет. Сұраулар болса берілер. Әлі Гүлназ Ринатовна, сіз айтып кетсеңіз, мына текстларны сіз нендей критерийлардан шығып сөйлейсіз, жеңілірек болсын деп, қаттаулырақ болсын деп, нендей авторларны сөйлейсіз? Вақыт айтсаңыз дейді. Рахмет сұрауыңыз үшін. Сіз қайырлы күн. Әйе, текст сайлау жеңіл түгел. Бұйыл инде олдағы эшләгән елларының тәҗрибәсеннән чыгып, язучыларның тәкъдимнәрен исәпкә алып, һәм инде гомумән диктант өчен критерийлар бар, беләсез бит. Шуларны да исәпкә алып, сайларга тырыштык әлбәттә. Беренчедән, Ленария әйтеп узды, гомумән диктантны кем тели? Бик кичкенә яшьтән өлкән яшькә кадәр гомумән кемнең язасы килә, шул язала. Димәк, безнең текстлар балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә тәкъдим ителергә тиеш. Һәм текстның күләме былтыр инде шундый сүзләр язучылар әйттеләр, текст узын иде дигән, кыскарак кирәк дигән. Быел инде бераз гына без аның сүзен киметергә тырыштык, ортак бер фикергә килдек, шулай бит сүз санын киметергә тырыштык. Менә шулай итеп, һәм бит инде безнең максатыбыз, иң бөек максатыбыз дип әйтгәндәйме, ул гомумән текстны кеше мин яздым дип шатланып чыгып китәргә тиеш. Мин яза алдым бу текстны дип шатланып чыгып китәргә тиеш. Шуңа күрә һәм диктантны сайлаганда гадәти көндәлек тормышта кулланыла торган сүзләрдән торган гына текстларны сайларга тырыштык. Ниндидер искергән сүзләр, архаик сүзләр булмаган, гарәп, фарсы алынмалары күп булмаган текстларга игътибар итәргә тырыштык. Менә шулай итеп без Фәүзия апа Бәйрәмованың Болын текстына
Булун әсәренә игътибар иттек һәм Газиз Мөхәммәтшинның "Саумысыз аккышлар" повестина килеп чыктык дип әйтик. Һәм инде диктант шушы ике әсәрдән, бик матур ике әсәрдән үзекләр булачак диктантта. Тагын нәрсәләр кызыксындырыр икән сезне? Гомумән тикшергәндә сорау булмаса да әйтәм, нинди хаталарга, нәрсәләргә игътибар итәргә, язарга, үзегез дә язарга килерсез, Алла бирсә шулай бит, игътибар итегез гомумән көндәлек тормышта кулланыла торган сүзләргә, аерым кагыйдәләргә, бигрәк тә безнең ирен гармониясенә, шулай бит хәрефләренең беренче, икенче ижектәге язылышларына һәм игътибар итсәгез иде, тагын безнең дифтонгка беткән шундый исем фигыльләр бар, әйме? Ау, әу, мәсәлән, аңлау, тагын нинди шундый сорау тибындарга, әйме? Сорау әлбәттә безнең амоним сүз. Шулай да фигыль формасына игътибар итсәгез, менә безнең күп хаталарыбыз алдагы диктантларда бу мондый сүзләргә тартым кушымчасы ялганганда, мәсәлән, сорауында, аңлауында шундый хаталар чыккан иде. Димәк, бу очракта ничек языла икән бу сүзләргә игътибар итәрсез әле, менә шундый кагыйдәләргә килгән, язарга килгән кешеләр. Һәм әлбәттә инде безнең пунктуация, шулай бит әйме, без инде нуктаны куя беләбез, сорауны куя беләбез, монысына без бик шатланабыз. Буларны куйганда, әмма безнең бераз гына хаталар була. Үтерләрне куйганда, шулай бит бигрәк тә безне аерымланган хәлләр борчый. Менә бу аерымланган хәлләр янында үтер куелу очракларына да игътибар итсәләр иде безнең хөрмәтле катнашучылар дип әйтик бу акциядә. Менә шул тагын нәрсәләр. Без журналистларыбызның сорауларына күчик. Пожалуйста, коллеги, у кого какие вопросы? Әйе, рәхмәтегез. Сәмсез Шәһри Казан Лидия Лукманова, минем сорауым күбрәк кем? Һәм тагын бер сорау, менә 4нче тапкыр үткәрелгән чара булгач, сез аның нәтиҗәсен нәрсәдә күрәсез? Нәтиҗәсе бармы? Рәхмәт сорау өчен. Бу инде билгеле акцияның максаты да татар теленә игътибарны юнәлтү һәм татар филологларын популярлаштыру. Һәр бер регионда узган елларны кем үз өстенә ала инде, үз өстенә ала иде татар теле укытучылары, ул һәр бер регионда бар диярлек. Чөнки аны аерым критерийлар ясап, без үзебезнең яктан җибәрәбез текстларны ничек тикшерү, ничек бәяләр кую. Быел инде без аларны елдан ел алар самостоятельный дип әйтик. Мөстәкыйльрәк узган елларны әгәр дә яшьләр дә, олылар да бер нуктада гына язса, хәзер инде татар конгрессы бер зур нукта оештыра регионнарда, ак калфаклар аерым площадкалар төзиләр, яшьләр үзләре яшьләрне кофейня кебек коворкингларда җыя башлады. Ул аның позитив ягы бу күбрәк аудиторияны киңәйтә. Ул елдан ел кирәк, аны бу дөрес әйттегез, аның нәтиҗәсе саннарда күренә. Быел кемнәр катнашты, быел безнең хәзер күбрәк дип без, менә мин үзем дә кызык фактларның берсе әйтергә онытканмын. Мин моңарчы 2 ел чит илдә яшәдем һәм 17-18 елны Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә үзем оештырган кеше диктантны. Һәм һәрбер кешене менә быел да илләргә ниндидер тәкъдимнәр әйткәндә, киңәшләр биргәндә, әлбәттә мин үземнең тәҗрибәдән чыгып аны аңлаттым һәм кайдадыр кемгәдер афишаларына кадәр үзебез эшләп җибәрдек, кемнедер өйрәттек. Бу чыннан да проект һәм аның нәтиҗәләре, шушы гадәттә проект янында кеше җыела. Һәм шушы форсаттан файдаланып, Татарча диктант акциясын яшьләр регионнарда көтеп алып, шушы диктант янында яшьләр туплыйлар. Чөнки алар диктантны ай дәвамында әзерләп, аның бар бит журналисты үзенең,
пресс-релиз, пост-релиз язучы, аның бар площадка табучысы, аның бар укучысы, аның бар филологлар белән эшләүчесе, филологка ярдәм итүчесе. Шул диктантны башкарып чыгарган кеше ул бер зур акселератор уза. Һәм әлбәттә ул шушы татар хәрәкәтенә битараф кала алмый, шунда ләгеп тә кала, башка проектларга кушылып китә. Менә әле күптән түгел Новосибирскида булдым. Яшьләр белән үземә айрым Сибир якларындагы татарларны ачтым. Һәм бик позитив күренеш дип әйтик, чөнки татар хәрәкәтенә менә инде тел белән киртәләр дә бар. Шул ук вакытта күбрәк яшьләр дә тартыла. Безнең буын алмашы бар. Мин әле Мәскәүдә булып, Уфада, Төмән якларында, Новосибирск якларында әле йөрим. Буын алмашы бара, мәктәп укучылары менә шушы проектлар аша кирип китәләр. Шул уңай ягын күрдек. Һәм инде кем диктантны оештырган ел дәвамында без инде башка мин туташ сөйләшәм акцияларына нинди шул актив нәрсәләр оештырасыз дип һәр вакыт элемтәдә торабыз конкрет проект эшләүче кешеләр белән уже. Уртача яшен дигән сорау булган иде. Уртача яшь һәм Без аның соннарын чыгарган идек. Төгәл әйтә алмасмындыр мин сезгә. Ул 20+. 20+. Кемнәр тикшерә регионнарда? Регионнарда филологлар. Һәрберсе бер укытучыны табалар. Мәсәлән, Төмәндә яза 2 площадка, 2 площадкада да берсендә 100 кеше диделәр, икенчесендә 75 кеше. Менә бүген соннарны төгәл әйттеләр. Төмәндәге татар теле укытучысы ул үзенә инде әлбәттә ала ярдәмчеләр. Шул критерийлар белән бергә һәрбер эшне тикшерәләр. Филологлар тикшерә. Һәрбер регионда, чөнки алар безгә аннары нәтиҗәләр дә бирәләр бит. Рахмат, пожалуйста. Евгения Чеснокова, Республика Татарстан. Я просто хотела попросить вот на русском повторить, видимо, вы говорили, да, какой текст будет? Да, текст, да. И по количеству, то есть вот в прошлые годы сколько человек писал диктанты, сколько ожидаете сейчас? Ну, По тексту тогда. по тексту сначала, да? Давай. Так, в этом году мы выбрали текст Фаузии Байрамовой, то есть отрывок из произведения Фаузии Байрамовой «Булун», «Лук», да? И второй текст — это для регионов Российской Федерации и для зарубежных участников. Это из повести Газиза Мухаммедшина «Саумесес Оккышлар», то есть «Здравствуйте, лебеди». Отрывки из этих произведений были выбраны. А за проведение этой акции были выбраны, скажем, отрывки из произведения Гаяза Исхаки, Абдуллы Алиша, Аяза Гелязова, еще у нас был Амирхан Юники, по-моему, вот предыдущие годы тексты. А вот в этом году, получается, Фаузия Байрамова и Газиз Мухаммедшин тексты. По количеству в прошлом году участвовало около 15 тысяч человек. На сегодняшний день у нас работает сайт, нужно упомянуть, диктант.татар. Мы этот сайт сделали при поддержке Министерства по делам молодежи. Сайт — это огромная база. Мы направляем инструкцию, то есть с первой регистрацией, какие шаги там происходят. Человек проходит регистрацию, ему открывается доступ в личный кабинет каждому ответственному по площадке. То есть мы там, Тюмень не сидит, не обзванивает 10 районов своих, да? Он просто направляет ссылку, и мы уже видим, в скольки точках, где пишется диктант. И очень удобно, то есть это мобилизация некая произошла. Мы туда выложим за день до диктанта текст, фирменные бланки, критерии проверки, критерии оценок. То есть каждый организатор, начиная от Америки, заканчивая Агрызским районом, самостоятельно каждый ответственный, может быть, преподаватель, может быть, ответственный за площадку, может заходить и смотреть эти данные.
также вбивать эти оценки на сайт, то есть по написанию в течение 30 дней у нас нужно загрузить результаты. И каждый человек, то есть кто не организатор, проходит, может посмотреть свои оценки на сайте. С оценкой может распечатать сертификат. То есть еще такой приятный момент, если кто-то собирает дипломы. Диплом, он сделан так, что каждая из организаций может поставить свою печать, и в регионах это превращается там в целый праздник с награждениями дипломов по результатам. Диктантны кімдер етіп тұрашақ? Элек бет шындай қызық тәжірибе бар еді сіздің көрнеклі шәхслер. Быйыл кімдер алар? Яхшы сұрау. Сыр етіп қалдырайық. Чөнки біз сізні әлі суббота күнінде Татарстан 2 урамында көтіп қалашақпыз. Диктантны язырға келегіз біздің белән бірге. Камал театр артисті оқыяшақ. Ансын датаға яқынырақ білеміз. Скажите, пожалуйста, вот какая-то тенденция результатов диктанта, он проходит сейчас уже в 4-й раз. Результаты, ошибки, они увеличиваются, уменьшаются. Как-то это помогает развитию татарского языка? Результаты. Конечно, помогают. Как же не помочь, скажем так, да, эти результаты? Конечно, помогают. С каждым годом, мне кажется, ошибок меньше. И мы тоже подбираем тексты, скажем так, уже по совету, скажем так, или смотрим тексты уже, подбираем те тексты, где запечатлены слова повседневные, например, да, которые мы используем, такие слова уже, да. И мы радуемся, когда уже наши участники пишут те слова, которые мы используем каждый день, без ошибок. И еще радует то, что идет общение. Вот если вы придете, например, Татарстана 2, нашу площадку, где расположены, например, на улице Татарстана 2, получается, в нашем институте, туда приходят и маленькие, и бабушки. В том году бабушка сидела, сочиняла стихи. И после она встала и прочитала. Она с глазами, то есть со слезами на глазах она вышла из этой аудитории. И мы с ней вместе общались уже как организаторы. Кто уже написал, участники все вышли, она осталась. Я ведь написала, ей было лет 80. Она назвала, конечно, свой возраст, я уже забыла. Вот. Было волнительно, то, что вот она пришла, а потом уже после проверки, после объявления результатов к нам обращаются. Почему так? Почему у меня здесь ошибка? Покажите мне, пожалуйста, мой диктант. Приходит к нам, мы беседуем с ними, объясняем, где ошибка, вот как надо написать, как было лучше было бы написать, да. Они все равно иногда есть такие, даже настаивают на своем: нет, мы пишем так, нет, надо написать так, значит, и даже исправляются. Я думаю, все-таки вот слово «щек-щек» было в позапрошлом году. Исправляется ведь «чак-чак» не через дефис пишется на татарском языке, он слитно пишется. Я вот слежу в некоторых, скажем так, уже местах, по крайней мере в газетах, в журналах, уже пишется слитно, не через дефис. То есть это огромная польза. Это и общение, и, конечно, правописание, изучение правил. Это все. Мне кажется, классная акция. И то, что участвуют за рубежом, они тоже тянутся к нам. Они, по крайней мере, интересуются нами. Они чувствуют, что мы с ними интересуемся. Мне кажется, это тоже важно. Вот популяризация филологов татарского языка. Рахмет. Мен Ариф журналынан Тахир Сабиржанов. Мен
кагыйдәләрдән дигәндә, соңгы вакытта татар телендә төрле кеше төрлечә, һәр кешенең үзендә закон. Менә бирдә дә мин күрәм татарча диктант халыкара акциясе. Бу русча тәрҗемә иткән вакытта халыкара башка белән язган. Минемчә юл характеры белән кирәктер. Һәм менә биргән пресс-релизда да Ленинче хата менә минемчә инде площадка дигән сүз куллангансыз. Әҗербайҗан менә нидә зәр кирәк иде менә минемчә инде. Ишекләре дигән ишекләре. Менә кая кирәк бөтен җирдә мәгариф һәм фән министрлыгы юл башка белән язгансыз. Федераль университеты. Менә бу кагыйдәләр бит инде ул кайсы кагыйдан Рамнур нәшрияты чыгарган бөтен газеталарга да укырлык түгел башка төрле. Менә бу мөнәсәбәтләргә сезнең фикерегез ничегрәк? Һәр кешенең үзендә кагыйдә. Кайсы кагыйдә буенча сез тикшерәчәксез? Филолог җавап бирә. Мин җавап бирәм инде. Безнең гомумән кагыйдәләр сайтта тупланган, шулай бит. Ул кагыйдәләрне ачып укый аласыз. Шулай бит татар diktant.ru бит әйме, ялгышмасам. Диктант. Ага, шул аның күрсәтелгән адресы, шуннан кирип карый аласыз. Без тикшерә торган кагыйдәләр нәкъ менә шунда тупланган. Һәм инде гомумән алып караганда, гомумән диктант булмасын әйме, инде без соңгы чыккан кагазгә басылган дип әйтгәндәме, акка кара белән язылган кагыйдәләргә нигезләнергә тырышабыз һәр вакыт. Безнең орфографик сүзлекләр бар сүзләр язылышында, шулай бит. Нәкъ менә шуңа карыйбыз, орфографик сүзлекләргә мөрәҗәгать итәбез. Анда инде иң соңгы, иң төгәл вариант язылган дип әйтик, сүзләрнең язылышы күрсәтелгән. Аннан соң нәкъ шулай ук безнең пунктуация, димәк, тыныш билгеләрен кую кагыйдәләре дә бар дип әйтик, алар да басылып чыккан. Нәкъ менә шуларга гына мөрәҗәгать итәбез һәм шуларны гына файдаланабыз безнең эшләребездә. Төрлечә язылыш, мин сезнең белән килешәм. Төрлечә язылыш бар. Моны әлбәттә дөрестләргә, моннан качарга кирәк. Һәм өстәп әйтәсем килә, бу бит безнең җәмәгать акциясе. Ул теге дәүләт тарафыннан булдырган түгел, бу абсолют яшьләр инициативасы белән барлыкка килгән берләшмәдән чыккан акция. Ул шулай менә киңәя бара, аны аудиториясе елдан-ел һәм алар оештыра дип менә дәшмәскә иде, шундый булмасын иде. Бу безнең арабызда, бу безнең һәрберебезнең хезмәте, чөнки Татарстан оештыра аны, Татарстанга менә бөтен игътибар юнәлә бит инде. Уйлап карагыз, 19 октябрь көнне сәгать 1дә бөтен җир шары татарча диктант язырга утыра. Бу бит бик көчле энергетика. Шуңа күрә үзегезне шушы акцияның өлеше итеп, ниндидер шушы акция өлеше итеп хис итәргә өндәр идем һәм безгә ярдәм итәргә. Хәлегездән килгәнчә кайда безне дә төзәтергә әлбәттә. Бергә эшләргә бу эшне. Рәхмәт. Бармы сорауларыгыз? Ленар, менә шуны сорыйсы килгән инде, без сез бит инде менә бүтән Россиядәге бүтән халыклар белән, вәкилләре белән элемтәдә торасыз, менә аларда да андый теләк юкмы? Башкортларда, бәлки чуашларда, аларның яшьләреннән нинди дә булса сездә бүгенге көндә шундый информация бар, мары яшьләре кушылачак диктантка. Реалда. Үзләрендә язырга юкмы? Менә марыйча диктант, чуашча диктант андай. Без мин татарча сөйләшәм акциясын уңышлы гына инде тарата алдык, чөнки ул хәзер мин башкортча сөйләшәм уза, мин саха телендә сөйләшәм, сахалар үзләренә алып кайтып китте, аны безнең тәҗрибәгә карап марыйлар уздырды. Бу диктант акциясына да шулай кушылырлар дип өметтә калыйк. Андый тәҗрибә бар. Без үзебез оештырган проектларны башка төрки телләрдә уздыру милләтләр. Һәм менә тагын бер әйбер сорыйсы килгән, сез диния нәзарәте кушыла дип әйттегез, ул мәчетләрдә булачакмы? Кайда укыячаклар? Мөхтәсибәттә диде. Аны төгәлрәк информация чыгарабыз әле, площадкаларын, адресларын язып
4 нокта Казанда болашак. Шундый хабар келди. Сорауларга. Рахмет. Зиля Сабитова, Ялкын журналы. Менә шундый сорау бирәсем килгән иде. Билгеләр турында. Ничәле билгесе уртача ничәлегә язалар? Икеләр, өчләр күпме? Аннан да әзрәк билгеләр куясызмы? Һәм тагын шундый сорау, бер хатасыз язган кешеләргә, 5-легә генә язган кешеләргә грамоталардан башка тагын берәр бүләк, мотивация шундый каралмаганмы? Рәхмәт. Мотивация ягыннан каралган. Быел татарча яз дигән значоклар бирәбез. 5-легә генә язучыларга. Ул үзем белән китермәгәнмен, күрсәтергә име, кызыктырырга кешене. Тагын нинди сорау иде Зилә? Билгеләр турында. Билге куйганда минем менә Гөлназ апа киңрәк әйтер. Гел тикшергәндә язучы яклы булырга тиеш. Безнең шундый кагыйдәбез бар үзебезнең арада. Филолог яклы түгел, язучы яклы. Ягын алу. Дөрес әйтәсез. Демәк, нинди билгеләр куйылагым? Мен инде безнең билгеләрнең критерийларын карасаң, анда әлбәттә икеле дә бар. Ничә хата ясаса мин бүген монда. Минемчә алар сайтта эленеп тора, бага ялгышмасам әйме. Әмма безнең язучыларыбыз арасында, ничә ел язып, язучыларыбыз арасында иң уртача билге ул 4-ледер дип уйлыйм. Бер хатасыз язучылар да бар, бер хата ясаучылар да бар, бер орфографик хата 4-ле. 3-легә язучылар да бар. Гомумән, әлбәттә, инде бу мәктәп түгел бит. Мәктәп критерийлары түгел дип әйтик, әйме бу гомумән шундый күңелле вакыйгаларның берсе. Шуңа күрә инде икелеләр юк. Икелеләр куелмый. Һәм гомумән грамота дигәндә дә аның белән без дә очраштык. Безнең институтыбызга да шундый әйткән идем бит. Киләләр дип билгеләрен карарга килүчеләр. Менә бер әфәнде былтыр миңа кирәк ди, шул грамота кирәк, миңа мактау кәгазе кирәк ди. Без инде аптырап калдык. Без әйтәбез, төп оештыручыларга мөрәҗәгать итегез. Без бит инде тикшерүчеләр генә без грамота бирмибез. Мин алдым инде. Алдагы елны алган идем. Миңа быел да кирәк грамота. Һәм сезнең институтныкы кирәк дип, менә шулай иттереп, ул безне шундый кызык үзенең мөрәҗәгате белән аптырашта калдырган иде. Бик кызык акция. Siz de килегез, күрегез, катнашучылар белән аралаш, менә анда катнашкан шул кадәр күп кызык кеше килә анда. Өлкәннәр, кичкенәләр белән бик кызык булыр дип уйлыйм, быел да Алла бирсә. Менә шул сорауга җавап. Рәхмәт. Сорауларыгыз булмаса, миндә кичкенә генә бер игълан. Былтыргы шикелле без Татар-информда татарча диктантны шушы мәйданчыкта уздырырга ниятли. Бу чит регионнардагы татарлар өчен. Алар онлайн укый ала. Получается, будет работать ссылка, которая будут писать регионы, которые не смогли привлечь своих спикеров. Былтыр алар үзләре тикшерәләр иде, быел да шулай. Шундый шарт белән иде, алар язганнан соң текст күпмедер вакыттан соң шушы сайтта булачак, алар үзләре тикшереп карый ала, чөнки бит инде аларның укытучылары булмый, алар үзләре тикшерергә тиеш булып чыгалар. Шул тел сөйләшеп кенә яшәми, телдә язырга кирәк. Безнең татарда тел культурабыз да зур. Татарча диктант шуңа өнде инде безнең барыбызны да. Иң мөһиме укырга дип уйлыйм. Әгәр кеше укымаса, дөрес яза алмый. Ул никадәр күбрәк укый, шуның кадәр грамоталы, дөрес яза. Чтение, еще раз чтение. Только чтение помогает нам грамотно писать. Только чтение. Это утверждают все методисты. Шуңа күрә укырга. Рәхмәт барыгызга да.